Көзілі көңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Oynat әлі гармоныңны, сен матур ойнатасың. Ойнатасың, жырлатасың, көңілні юатасың. Шулай деп зор сәхнелерден Фарида апабыз Кудашева үздіріп жыр созайды да. Янашында Бәхти аға Гайсын аккордеонында қошылып кетіп сәхнелерде қияш шығайды. Ақырларда бүгінгі күнлерде бигрәк тә фән мұңнарын сағынып искә алғанда, гармон мұңнары тарихларға кетер микәнне деп борчылулар кешерәбез. Ләкин деп әйтәсе килә. Күптән түгел генә мин шәхсән үзем искиткеч матур чара, гүзәл концертта булып кайтып, гармоннарның киләчәге барга ышаныч кичерергә чакырып калам сезне. Тыңлагыз да, кушылып җырлагыз. Аңлауығызша, бізде кімлер қонақта екеніне инандығыз да. Олардың өзлеріне қарап, сізге бағып, қайырлы сағатта дейіп үндешіп, исәндер ме сіз егітлер? Қайырлы кішілер Зипапа, қайырлы күннер. Ай, сізге қарап соңғы вақытта сұқлануларым тыйылғысыз, бұл күнні бик күтіп алды Зипапағыз. Тамашашыларым да әзір, һәм әйтәсі келе сандуғашлар да сайрамый, сіз болмаған жерлерде. Башқұртыстанның ат қазанған артистлары, яшьлекнең яңгырашы белән бергә гармоннарны биек үрләткән ике күңел бүген тапшыруыбызда катнаша. Башлыйсы килә, әле генә әйтеп киткән юлларга кире кайтып. Үтте тур, бик каты матур, әйләнеп чыктыгыз бик күп кенә аралыкта җирлекләрне Башкортстаныбыз буйлап читкә дә чыгып өлгердегез һәм шул вакыт эчендә күп концертлар биреп халыкка якынайдыгыз. Моңа кадәр дә сез айрым чараларда, айрым багланышларда үзегезне күрсәтеп кенә түгел, ниндидер мәхәббәт халык тарафыннан сөю, яулап, акрын баскычлардан күтәрелеп килештә идегез инде. Бу күзәтүләребез ерактан килә, тамашачыларыбыз да әйе дип баш кагалар. Әйдәгез әле бу концертка булган караштан башлыйк. Шәхсән мин атас кына дип әйтәсем килә, һәм ахырлары да сезне тыңлыйсым килә. Канәгать калдыгыз микән сез бу турдан? Біз берничә ел безнең пандемия булганы бит инде. Шуңа кадәр концертлар белән йөрдек тә, аннан соң инде берничә ел тукталып алдык. Тукталып алгачтан соң яңадан чыктык, яңадан көч алып, яңадан халыкны яңа идеялар белән бу турдан мин әйтәсе килә канәгать дип әйтәсем килә, чөнки менә без Алмаз белән бергә уйлаган идеялар тормышка ашты дип әйтсәк тә була. Әле идеялар күп, ашырасы планнар тагы да күп дип әйтәсе килә. Команда бик көчле икәне күренде. Аннары театрның үзенчәлеге бит инде һәм бик күп кенә концертларның қойылышы режиссер. Режиссер кем икән дибез. Шуңа күрә биредә күренде сәхнәдә сезнең үзегезнең булмыштан, йөрәк кушуыннан эшләнгән бик күп алымнар күренде. Бу яктан сез команда белән үзегез чынлап та җитәкчелек итеп, ләкин сезнең таяныр трек булдымы дип тә сорау бирәс килә. Без инде барысында үзебез эшләргә өйрәнгән, балачактан беренче адымнан башлап азакынчы адымына хәтлем барысында үзебез алып барырга тырышабыз. Чөнки бәлки без икәү булганга күрәдер инде бер-беребездән киңәшләр алып, бер-беребезгә шулай бәхәсләшеп, ниндидер бер компромисска килеп, бүтән эшендә икәү алып баргач, барысында икебез генә алып барырга тырыштык. Инде шуннан да киңәшләштек, башка теге тәҗрибәле безнең шәхесләр белән дә әзрәк сораулар биришкән булдык. Ну, күп очракта
безнең баштан чыккан идеялар башыннан азагына хәтлем икебезнең эш. Сездә командада күренеп тора һәрбер кешенең үзенең урынында гына булып торганы. Мәсәлән, инде биюче булган сәхнә тотканнарыгыз, сәхнәдәшләрегез, аның белән бер рәттә баянда өздереп уйнаган егетегез, аны инде ярты зал ах иттеләр, безнең бер табибка кәмедек, бер хирургсыз калдык дидек. Шундый егетләрегез, димәк, үзегез сайлап җыйган команда белән эшләдегез. Шулай бит. Бу матурлыкка килүләр җиңел генә булмады. Күпләр әйттеләр, хәтта сезнең сәхнәдәшләр сәхнә тоткан бергә булган иҗатташ дусларыгыз арасыннан да алар бит шундый сәләтлеләр. Аларга инде матди якны кайгыртырга, аларга шул аранжировкаларына чумып утырсалар да җиткән бит инде. Шәхсән үзем ишеттем, әллә ничә тапкырлар. Алар бит инде шуның белән дә гомерләренә, гаиләләренә, балаларына җитәрлек эшләп утырырлар иде. Икенче яктан кирип уйлап карый алалар микән алар дигәнне мин дәлилләп кайттым концертта. Бу ике йөрәкне ничек яшереп яткырасың, ләкин аны йөрәгеңнең киңлеге белән булган сәләтеңне халыкка чыгарып күрсәтергә мөмкинчелек тик сәхнә генә, тик концертлар гына. Шулай бит? Килешәсез. Шулай да шулай дип әйткәннәргә дә ни дип җавап бирердегез? Монда бит үзебезнең теләк бар, менә күңел талпына сәхнәгә, тамашачы белән бергә булырга. Шуңа күрә җитәр дип уйладык студияда утырырга. Тамашачыны сагындык, алар да безне сагынгандыр дип уйладык та чыгып киттек гастрольләргә. Студияда утыруның ул иҗатның үзенең бер тәме бар. Инде концертның үзенең иҗат буларак аның икенче төрле тәм. Мин әйтәсе килмәй, кайсысы күбрәк, кайсы яхшырак дип. Икесе дә кирәк, үз вакыты белән дип уйлыйм. Әмма ләкин концертка килгәндә инде концертта халыктан булган эмоцияны, энергияны күбрәк аласың. Чөнки ул тере эмоция. Сезнең соңгы вакытта бигрәк тә ашылып кына килә әле ул, аның ачышлары бийек булачак. Иманым Камил, үзегез иҗат иткән матур җырлар белән дә чыга башладыгыз. Бер-берегезне аңлау, үзегез дә иҗат итеп, ясап, аранжировкасында ясап алып чыгу, ул күпкә отышлы. Шулай бит инде. Әнә шул яклапта сезгә афарин гына дип әйтәс килә. Хәзер инде менә шушы матурлыкларга тукталганда, инде күпләр тагын хафага калып алдылар. Бер карасаң, сез биредә, бер карасаң, сез Татарстан ягына сезне чакыралар. Сез хәзер билгеле булып киттегез. Сез кайсы тарафларда да сезне Юнусовлар беләбез генә дип торалар. Безнең бөтен дөнья татар конгрессының Уфадагы филиалы җитәкчесе Альфред Амировичның бөтен хезмәтләр эшләрендә бергә аралашуларыбызда соклангыч кайдан кунаклар килсә дә, сез инде безнең визит карточкабызга әйләнеп барасыз, егетләр. Шуңа күрә инде менә берегездә галстук бар, икенчегезне дә рәтләп куясы килә. Галстукларны бу тарафтан кемнәр үстергән, нинди матур гаиләдә алар үскәннәр дип тыпырчынып тора торгандыр теге якта тамашачылар күңеле. Әйдәгез әле Рәшит Раушания Юнусовларның сез үскән йорт ихатасы үй нигезләренә кайтып китик. Бу инде әти-әнинең тәрбиясе дип уйлыйм. Чөнки әниебез безнең укытучы ул эшләде гомер буе, хәзер хаклай алда. Ул инде шундый таләпчән безнең әни. Шундый матур җырлый иде. Бүтән авылның булган концертларында, бәйрәмнәрендә катнаша иде. Үзе сценарийлар төзү иде. Бүтән менә мәдәният, шушы сәнгать ягыннан безнең авылда әни һәр вакытта катнашты һәм безне дә алып барды. Безнең нәселәт квартетей, без инде башта тугач, кварты белән квартетей әти-әни бер йортта яшәдек 3 ел. Шунда безнең квартетей баянда уйный иде, әни матур җырлый, квартетебез дә матур җырлый иде. Шуннан килгәндер дип уйлыйбыз, чөнки квартетей инде һәр вакыт менә өйдә гармунда уйнагач, без шуны ишетеп алып, инде үзебезнең колагыбызга, йөрәгебезгә салып куйганбыздыр дип уйлыйм. Һәм инде әнинең моңлы тавышына сокланып, шулай итеп җырга, музыкага мәхәббәт уянгандыр дип уйлыйм. Біз радионы күтіп алайдық, менә безнең сезнең Юлдаш радиосы эфир башлана икән матур җырларны, и шуны яздыра башлыйбыз. Яздырабыз да өйрәнәбез. Ничәнче класс булдым икән? Шулай итеп безне әни бер концертта алып чыкты җырларга, менә әйдә хәзер сез җырлайсыз дип. Шул иң беренче җыр, ул инде мин истә калган, Агыйделдә 2 сол, берсе каен, берсе тал дигән. Юсуф Фәрхетдиновның җыры. Шуны икебез өйрәнеп сәхнәгә чыктык, курка гына. Шуннан инде әкренләп җырларга да тотына башладык. Аннан соң ул Илештан дугачлары конкурслары китте инде, шул җырлый, шул арада бергә алып бару, баянны уйнау, җырлау.
шул сәнгать мәктәбендә Илеш районында шулай барды да сәнгать училищесына килеп җиттек инде. Училище тамамладыгыз ахырда. Карагыз әле, сез Илеш районы Ширеккүл авылыннан. Сәнгать мәктәбе Ширеккүлнең үзендә генә түгел. Сезгә ничек форсат диде музыка мәктәбендә, ничек йөрергә? Әти-әни күреп калды да безнең карт әтәй башта өйрәтә башлады баянда. Шул менә күреп калдылар да безнең менә кызыксынуны баянга. Әни әйтте, әйдәгез музыка мәктәбенә йөрисез дип. Ул вакытта әти машинасы бар иде. Мәктәптән соң үзенең машинасы белән илтә. Менә бит. Әзрәк үскәч инде үзебез йөри башладык мәктәптән соң. Әти эшкә дә барырга кирәк бит инде. Әти шулай йөртте үзенең машинасы белән авылдан районга үзәккә. Инде училищены тамамлаганнан соң, сәнгать училищесын тамамлаганнан соң беренче адымнар эш хезмәттә кайда булдырдыгыз? Беренче адымнар. Училищедан соң бит әле сәнгать академиясында да укырга туры килде. Ансы да бик кызык кына булды инде. Туры килде дип куялар әле. Горурланып әйтергә кирәк. Менә без инде сәнгать училищесына баянга укып беттек бит инде. Һәм инде сәнгать академиясына без хәрәт дирижерлык факультетын укып чыктык. Анда да бик кызык, шундый үзенчәлекле профессия икән. Академияда укыган вакытта инде мин аранжировкалар эшли башлаган идем. Шунда без уку 3-нче курста Уфа Нур Татар дәүләт театрында эшли башладык студияда. Студияга кирдек Алмаз белән театрның студиясында шунда инде 7 ел эшләргә туры килде безнең. Анда инде шулай ук спектакльләргә музыка язу, спектакльләрдә уйнау, баянда уйнау, аранжировкалар, җырлар, музыка. Менә шушы бөтен безнең иҗат башланып китте шушы Татар театрының студиясында дип әйтәсе килә. Ул нык зур безгә тагында тәргеш, тәҗрибә булды. Театр дөньясы ул башка бөтенләй дөнья, матур дөнья, киң дөнья, тагында ул артистларны күрү, үзеңә ниндидер тагында дәрес алу бит инде. Теләгегез булмадымы рольләр уйнап карарга Нур театрында? Тәкъдим булдымы, юкмы? Анда кызык булды. Без теге массовка диләр бит, берничә репликаларда да катнашкан булды, берничә спектакльләрдә шулай чыгып сүзләр әйтү. Ул бик кызык икән ул. Әлбәттә теләк булгандыр баштарак теләк булды. Соңдан инде безнең иҗатка карата караш бит күбрәк, планнар, идеялар күбрәк булгач, иҗат ягыннан җыр язу, җырлау, уйнау көчлерәк булды. Шундай матур аралык үтеп, аннары инде менә үз аллы хәзер, ничә ел хәзер сез үз аллы эшлисез? 15 елдан без үзебезнең сәнгать юлын башладык бит инде. Но безнең беренче концерт булды 2013 елда. Беренче концерт Уфада безнең шәхси 13 елда булды. Если менә шуннан әгәр дә шуннан шутласак, 10 елдан күбрәк була инде. Бу рәхәт матур вакыт аралыгында бит инде гаиләдә читтә калмыш икегез дә матур гаиләләр топлап та өлгергәнсез. Кызлар бит инде, ай, без яшь чактан беләбез. Ул авылда гармончылар булса, ул инде иң теге ничек дип әйтик, иң популяр җегет, иң данлыклы җегет. Читтән кайткан кызларга да, бездә булган үскән кызларга да гармонда уйнаган егетләр була торган иде. Авылда да кызларыгыз булмагандыр, Ширеккүлләрдә безне карый торгандыр, калмаганнардыр, шулаймы? Айдарныкы күбрәк калдымы әллә алмаз, елмаеп утыра бит Фатих. Әйдә. Юк инде дөресен генә әйткәндә, кызлар белән йөрергә вакыт булмады. Чөнки без укырга да өлгергә кирәк. Аннан соң Нур театрында эшләргә дә вакыт күп кирәк. Аннан соң үзебезнең дә иҗат башланып китте бит әле. Иҗат итәргә дә кирәк. Тулай торакта шул безнең күршедә генә безнең тормыш иптәшләребез яшәде. Алар белән танышып алып, укып беткәч, өйләнештек тә куйдык. Әллә кайдан ерактан эзләп йөрмәдек. Хәзер тулай торак дигәндә, аларда димәк кем булырга белгечлеккә, әзерлеккә укыйлар ул вакытта? Минем тормыш иптәшем Айгөл. Ул бит инде без Нур театрынан ук беләбез. Айгөлне үзебезнең туган телдә эшләгән Айгөлнең менә хәзер белмәгәннәр белегез, ул Алмазның иптәше безнең Айгөл. Ул инде актрисага укыды һәм бүгенге көндә уңышлы итеп эшләп килә. Менә безнең тормыш иптәшләре шулай туры килде. Алар менә бер блокта 2 бүлмә, шушы берсендә Айгөл яшәде, икенчесендә Азалия, минем тормыш иптәшем яшәде. Менә шулай туры килде. Минем тормыш иптәшем театральный критик дип әйтәләр, менә шушы специальностька укыды. Игезәк кызлар
izlep koramadıq bit әле дигән уй булмадымы? Яки очраклы гына, менә мәктәптә дә кайбер хатлашулар була торган иде бит. Сезнең заманда булды микән? Игезәк кызлар, игезәк егетләргә ничектер бер-берсен табып, әле бигрәк тә социаль челтәрләр заманы язышулар булмадымы? Biz үзебез игезәк булгач, үзебезнең һәрберебезнең шәхес буласы килгәндер. Шуның өчен без игезәкләр андый теләк тә булмады эзләргә дип. Шулай бит. Безнең авылда гомумән игезәкләр күп булды бит, күп класста да игезәкләр булды, игезәк кызлар булды. Әле алай гына түгел, безнең яшәгән йортта, безнең ул теге финский дом диләр бит инде. Стена аркылы гына безнең күршеләрдә игезәкләр иде. Алар Руслан белән Рөстәм, бер яшькә генә зуррак, һәм без менә Айдар белән Алмаз 4 игезәк уйнап үстек зур ихатада, бергәләшеп, уйнап, элек теге койма бүлештә юк иде, җир бүлештә юк иде. Бер йортта яшәдек дисәк тә була, 4 игезәк. Игезәкләргә безгә тулган инде. Авылда да игезәкләр күп. Шуңа күрә әллә ни игезәкләргә уш китмәй иде. Ә менә Азали белән Айгөл тиз үк Айдар икән, Алмазның Алмаз икәнен белешеп киттем ул. Менә без әле күп аралашабыз, мин барыбер да кайсыгыз кем әле дип сорыймын бит инде. Без бит инде беренче карашка гына бер төрле кебек. Инде без бер этажда күршедә генә алар яшәгәч, без күп аралаша идек. Көн сайын аралашкан бездер инде. Шуңа күрә алар инде өйрәнеп беттеләр безне ничек айрыга. Инде шулай үзләре сайлап алганнар, кайсы кемнеке буласын. Кайсы якларыгыз сезнең бер төрле, кайсы якларыгыз аерым. Мәсәлән, Айдар турында Алмаздан тыңлыйбыз хәзер. Айдар Алмаз турында Айдардан тыңлыйбыз. Айдар инде 10 минутка алданрак тугач, ул үзен абый дип хис итә, шутлый. Ләкин булырга уйлыйм. Шуңа күрә ул инде күбрәк командовать итәргә ярата, аны кыша булырга тиеш, әзрәк усаллырак та, ул күбрәк әнигә ошаган, теге тәҗрибәле, шундый усал, тута торган. Ул команданы тотырга кирәк. Кайбер вакытта теге кабынып китүчән. Шуңа күрә тагын нинди. Ну, ничек дип әйтим, ответственность зур, ул теге барсы да менә болай булырга тиеш, менә шундый ничек дип әйтим, организацион процессларны алып бара. Шуңа күрә аның шундый административ директор, шеф ягы, ул үзен менә шулай итеп хис итә. Менә бит ничек бик важный. Алмаз ул ничек әйтәсез килә, ул җирдә йөри торган кеше түгел, ул болытларда yüzüp шундай иң беренче аның иҗат, һәм инде аның идеялар күбрәк, яңа идеялар миңа һәр вакытта да менә шулай әйтеп тора. Ул миңа карата тынычрак кеше. Ит берегез ашый, ит берегез ашамыймы? Бу нидән? Дип уйлый Алмаз үзе. Шулай туры килде. Менә 21 елны була инде ул, хәзер 5 елга якын ит ашаудан туктаттым. Мин аны бер дә планлаштырмаган идем. Шулай сәламәтлек ягыннан әзрәк кукшап киткәч, әз генә шулай врачлар белән әзрәк аралашып алгач, мәйтәм уйлап үземне дип карыйма, бер атна әзрәк итсез торып карыйма дип үземә генә шулай эксперимент ясап карадым инде. Аннан соң бер атна 2 атнага әйләнде, аннан 1 айга әйләнде, 2 айга әйләнде, һәм шулай китте, һәм бүгенге көндә шулай бара. Үземне беренче менә ит ашауны туктаткач, үземне шул хәтлем рәхәт итеп хис иттем. Мин менә Айдар әйтмешли ушып кына йөрдем. Гаиләдә ит ашыйлар, пешми тормый бит инде, исе дә чыга. Бу вакытларда Алмазга бик кыен түгелме? Юк, баштагы мәлендә теге сизелә иде. Хәзер инде алай нормальный, яхшы карыйм. Гомумән туклану ничек? Менә сез бит инде гармоннар белән чыгып басасыз, теге модельләр кебек, Аллага шөкер, Ходай артык күрмәсен, гәүдәләрегез туклану ягы ничек Айдар? Гомумән. Аллага шөкер, минем тормыш иптәшем бик тәмле итеп ашарга пешерә белә. Менә мин инде өйгә кайтсам, һәр вакытта да өстәлдә ризык бар һәм һәр вакытта тәмле ризык. Бөтен нәрсәне ашыйм, хәләл булса. Менә сез икегез дә ул яктан. Өйдә кайтканда әлбәттә матур, тәмле ризыклар бар. Инде без күбрәк гастрольдә, юлда йөргәч, онда кайбер вакытны ашарга да өлгермибез. Шуңа күрә безнең бүгенге көндә әзрәк теге тәнебез
ул хәтлем әле киңәймәгән. Тайпылулар бар юллардан. Мин әйтмим инде ләнди наркотиклар, әллә кемнәр инде генә ниләр генә карамыйлар булдырып үзләрендә. Аның икенчесе бар әле, бер күпләр баш тарта алмаганлык, ул хәмер. Менә бу яклап дин, менә мондый юлдан тайпылышлар ягына Алмаз белән Айдарның яшьләр эчендә безнең күп карыйлар туган телне, үзләренең фикерләрен ишетәс килә. Дин инде ул безнең тормышта югары урында тора, беренче урында тора дип әйтсәк тә дөрес булыр дип уйлыйм. Чөнки без балачакта без күреп үстек, безнең картыйлар икесе дә дингә бик якыннар иде. Ураза тоту булсын, төрле Коръән ашлары булсын, алар бик дингә нык якын кешеләр инде һәм шуңа карата аларның күңелләре дә якты, күңелләре дә шундый саф иде. Без аларга соклана идек. Һәм балачактан өйрәнә башладык алардан. Сәнгать училищесында укыганда, анда бит Тукай мәчете ерак түгел. Юлна гына чыгасың да, 2 юлны, һәм без якшәмбе көннәрендә анда дәресләр алып баралар иде. Якшәмбе көнне иртән анда дәресләр алып йөрдек, һәм шундый матур мәчетне күргәч, анда безнең йөрү теләге туды. Әйе, туды гына түгел, безнең Уфада яшәйде Зүрәтәй, урына рәхмәттә булсын. Без аларга һәр вакытта йөри идек кунакка. Ул безне һәр вакытта Уфада яшәгәч, яхшы итеп кунак итә иде. Ул бер вакытны әйтте, егетләр, сез Тукай мәчетенә барып карагыз әле дип. Шимбә көнне әйтте, якшәмбе көнне бардык. Менә шунда икебез Алмаз белән бардык да, сүзен тыңладык да. Анда шул якшәмбе көнне как раз дин дәресләре өйрәтәләр иде. Шунда кирдек тә йөри башладык. Әле димәк сез ураза тотасыз, аятлар укыйсыз, намаз юкмы әле? Намаз да укыйсыз. 5 вакытны. Ничек өлгерәсез? Әлбәттә, юлда булганда, төрле гастрольләрдә йөргәндә вакытында җитешеп булмаска мөмкин. Әмма ләкин аны бит өйгә кайткач кушып калдырганнарны укып Сез шуны эшлисез. Әлбәттә, тырышабыз, Аллага шөкер. Бер-берегездән арып киткән чак бармы? Менә гел бергәсез. Әлбәттә. Концертлар, бергә эшләр булгач, булды да һәм бер вакытны шундый бер 3 көн генә ял көне эләкте дә, без тормышташыбыз белән ял итәргә киттек. Менә шунда инде рәхәт ял итәсең дә, ансын кайткач инде яңа кешеләр белән очрашып, яңа кеше белән күрешкән шикелле була. Ой, монсы бигрәк шәп җавап булды. Яңа кеше. Алмаз син дә шунда уйламы? Безнең бәхәсләр бар ул, әлбәттә, көн сайын диярлек бәхәсләр, чөнки безнең бит сораулар бик күп. Иҗат ягыннан да, организатор, финанс ягыннан да безнең вопрослар бик күп. Хәтта бүләк ягыннан бүләк бирәләр, монсы миңа дип концертта ушны алып көлдереп, үзе бер юмор булып. Шуңа күрә без инде бәхәсләшеп алабыз да, кайбер вакытта Айдар инде күбрәк тә усал булгач йодрык белән генә эш итәргә ярата. Бәлки кичәктә сугышкан бар име шунда. Әлбәттә. Безнең бәхәс талашуны бәхәс барып килә дә, һәм 1 секундта безне онытабыз да куябыз. Менә бит. Алда бар дуслар, артта biz аны кемнәрдер ашагаларын нинди дус икәнен ишетәбез. Кемнән дуслык сезнең өчен? Безнең Наил дустыбыз бар инде, һәм шул хәтлем без аның белән күп аралашмасак та, хәзер ул югары яркәя торса да, біз аның белән күрешсәк, безнең сүзләр бетми, без нык якын дуслар, бер-беребезне шул хәтлем ничек дип әйтим, күңел якын, күңел якын тәгалә шундый дуслар алып килгән. Ну, алар күп түгел. Менә иҗатта бергә булган сәхнәдәш дуслар арасында бергә дус булып киттем генә дигәндә, бит әлеге вакытта бик модада бу әйбер, күңел кайтып, фәлән вакытта бар иде, хәзер юк инде дигәннәр бар, менә бергә аралашабыз. Менә шушындый мизгелләр кичергән булмадымы? Күңел кайтып, кемнәрдер торып калганнары. Кешеләргә алай үпкә тоткан юктыр, бәлки шуңадыр. Әлбәттә, һәр кешенең үзенең ялгышлары буладыр инде. Ул ялгышларны дөрес итеп үзеңә отношение диләр бит инде. Мөнәсәбәт. Бәлки ул кирәк булгандыр ялгышлык. Ул ялгышлык нәрсәдер өчен кирәк, һәм ул нәрсәнедер өйрәтә, ул бит дәрес. Кемнедер нидер өйрәтеп китәргә бирә. Яхшы яктан да, начар яктан да. Булмаска яки шулайрак булсаң яхшы була, шулаймы? Ялгышлык, әлбәттә, ялгышлык була. Ул инде һәрбер ялгышлык ул тәҗрибә. Әле менә бу көннәрдә генә җыр сүзләр эзлим бит инде мин.
Минем братның көтү көткәнгә арат дигән җыры бар. Минем аны җырлый Ришат Тухватуллин бик матур итеп алып чыкты. Һәм мин яңа бер вариант уйлап торам, шуның өстендә эшләрмен дип, менә әле бүген шул сорауны сезгә дә куясым килә. Үзеңнеке ярдан итә, кемдер килеп ярдәм итә. Килешәсез мондый әйберләр, ләкин барысы да сезгә сокланып кына каламы? Урысча әйтсәк, сезнең завистникларыгыз бармы? Бардыр инде ул. Әгәр дә аларны эзләсәң, алар килеп чыгар. Килеп чыга инде ул. Әмма ләкин без бәлки аларга күз салмыйбыз, русча әйтмәшләр внимание бәлки обращать итмибездер. Чөнки ул мөһим нәрсә түгел. Иң мөһиме үзеңнең булган Юлыңнан? юлыңнан бару, һәм әгәр дә сиңа ниндидер киртәләр килеп чыга икән, әгәр дә ниндидер кешеләр сиңа аяк чала икән, ул кешеләрнең ничек дип әйтим, ул синең үзең өстендә тагы да яхшырак эшләр өчен. Менә бит. Демәк, социаль челтәрләрдә бигрәк күп тә бит инде пәйда булып куялар алар. Булай аралашып, теге ишетеп тыңлап йөрергә сезнең вакытыгыз юк. Шунда сез җаваплыйсызмы, әллә сез калдырасызмы ул битне? Калдырабыз, җавап биргән юк. Акыл ничә яшьтә керә башлый? Яки ул әзәзләп кергән акылың арта гына барамы? Бу хакта Ничә яшьтә аның юк яше. Минемчә, ул инде 10 яшьлек малай да акыллы булырга мөмкин. Һәм инде 60 яшьлек бабай да акылсыз булырга мөмкин. Шуңа күрә ул Ходай Тәгалә ничек кушкан һәм нинди тәрбиядә үскәнсең, нинди гаиләдә үскәнсең, шуннан тора. Авылны кем еракта чактан ныграк сагына беренче? Безнең айрым кайткан очраклар булды. Ну, Әле яңа гына таушылып бирдең әле син, бәбиең белән бергә генә. Икебезнең дә бер тирә дип уйлыйм. Мин менә яздым, мәсәлән, Туган йорт җылысы дигән җыр яздым. Айдар туган якка кайтайык дигән җыр язды. Туган якка кайтабыз. Туган якка кайтабыз. Шуңа күрә безнең бер тигез бара. Сагынганда, әйбәт. Менә икеләнеп торулар бар. Ниндидер зур проектлар алып чыктыгыз, карарлар. Икеләнеп торган вакытта кемнәрдер әйтәләр, бик дөрес әйтәләр, 90% кеше синең потенциалыңны сизеп торганнар, алдан шуны күреп, шунардан куркып торучыларың. Ул дошман дип аталмый, ләкин бездә конкуренция бар бит инде. Шуңа күрә шул икеләнеп торган араны үтә белсәң, димәк, уңышың ягына алып китәсең яки килешәме Алмаз белән Айдар? Безнең Алмаз белән сөйләшкәндә, элек күп бер-беребез белән теге спорлаша идек, бәхәсләшә идек. Шуны аңладык, оказывается, анализ дигән әйбер бар икән. Анализ дигән Алмаз белән утырабыз да, әйдә анализ менә язабыз. Плюсларын, минусларын. Ике дәфтәрне бүләбез дә ике якка, бер якка яхшы, бер якка начар якларын. Менә сезгә тәҗрибә иптәшләр. Әгәр дә аның плюслар күбрәк икән, эмоцияларын читкә куябыз да. Эмоцияны иң мөһим нәрсә, без инде иҗат кешеләре эмоцияга нык бирелүчән, бик йомшак булырга да мөмкин. Шуңа күрә, әлбәттә, бигрәк тә ир кешегә эмоцияларны туктатып торып, әгәр дә ул мөһим нәрсә икән, эмоцияны туктатып һәм анализга бирелеп, аек акыл белән дөрес решениягә килә белү. Бер 3 ел элек аңладык дип әйтәс килә, магистратурага кирдек тә Баксуга. Шунда безнең Анда да укыдыгызмы ни әле? Алла бирсә, быел диплом защищать итәсе бар әле. Алла бирсә. Әле тагын бер тапшыруда яктыртачакбыз. Менә әле генә шу кадәрлек яхшы фикергә тукталдык. Озак кына китми дә торасы килә, ләкин вакыт шу кадәрле кадерле. Кайбер кеше әйе ди дә елмая да эшләми. Кайбер кеше күзгә карап эшләй алмасын яки килеп чыкмый, юк ди. Кайсысы дөрес? Мин һәр вакытта юк дип җавап бирергә тырышам сразу. Уйладыбрак калдылар әле булар. Иң дөресе мин уйлыйм инде үзеңне яхшы итеп күрсәтергә тырышырга кирәк түгел. Ул инде безнең дә шундый ягыбыз бар. Без балачактан өйрәнгән теге яхшы булырга кирәк, отличниклар бит инде кеше өчен, кеше иң мөһиме кешегә яхшы булсын дип. Бүген көндә дә шулай барабыз, үзебезне әзрәк онтып торып, менә аңа кешегә яхшы булсын. Әмма ләкин менә тора бара аңлыйсың икән, үзеңне онтырга ярамый. Иң беренче чиратта үзеңә, әгәр дә үзең менә урысча әйтмәшләй баланста торасың икән, гармонияда торасың икән, ул син кешегә дә файдалы була аласың. Әгәр дә син үзеңне калдырасың икән, син кешегә дөрес файда бирә алмыйсың. Инде кияүләрсез. Үзеңне яхшы кияү дип әйтәсе килми, конечно, үзем мин яхшы кияү дип. Ул инде күренә, менә әби бабай белән мөнәсәбәттә ничек син үзеңне
күрсәтәсең, аларга ярдәм итәсеңме, юкмы? Аллага шөкер, минем менә әби белән баба бик яхшы кешеләр иде. Әйе, кызганычка каршы беләбез, барыбыз да уртаклаштык. Минем бабай шундый Башкортстанның халык артисты иде бит инде. Ул миңа өйрәтте менә. Ул артист булса да, ул бик гади кеше иде. Бүтән кешегә елмаеп, һәр вакытта да менә үз булу белән гадилеген менә бик яхшы сыйфат мин аннан алдым. Бу сорау инде үземә дә гел бирәләр, Илһам сезгә ни очракта, сәхнәдә һәм иҗатта кайдан алыш һәм ничек килә ул сезгә? Безнең коллегаларның җырлары чыкса, шундый тыңлап аласың бит инде, ох, шәп булган дип инде, бездә шундый язырга иде дип, шундый бер теләк барлыкка килә. Икенчесе аның сәхнәдә әгәр дә син шундый шәп үзеңне халыкка биреп, концерт җырлап, таләндә, баянда уйнап куясың икән, концерттан соң шулай уйлап куясың. Гармунның кайышын үзгенче бер көнгә кебек. Әйе. Шуннан соң инде шундый, менә тагын шуны кабатларга иде дигән шундый теләк барлыкка килә. Мәсәлән, безгә менә концертка чыгып китәргә кирәк. Менә мәсәлән, безгә 15-20 җыр кирәк. Без тотабыз да Айдар белән килә иртәгәдән көн саен җыр яза башлыйбыз. Менә без үткән елны bir ай эчендә бер альбом яздык бит инде. Без анда көн саен килә идек тә җыр яза идек. Көн саен әлбәттә аны язуына түгел, аны аранжировкасын да эшләргә кирәк, аны тавышын да яздырырга кирәк, аны сводить итеп, аны площадкаларга да чыгарга кирәк. Ул бик безгә дәрес булды. Менә безнең шундый челлендж булды. Алмаз белән сөйләштек тә, бер көнне 2 җыр без бер көнне 2 җыр яздык. Бер көнне 2 җыр безнең телеграмга җибәрергә идек. Ул бер куплет, бер припев хотя бы менә шулай булырга тиеш. Барып чыктымы? Барып чыкты. Без аны җибәрәбез дә бер-беребезгә. Аннан соң инде шул җырларны сөйләйбез дә, аларны менә һәр берсен тыңлыйбыз да, сөйләйбез. Юк, менә бу җырны эшләйбез. Аннан соң инде бер ай эчендә бер 13 җыр эшләргә туры килде. Аның аранжировкаларын, сүзләрен, җырларын, көйләрен. Пессимист, оптимист дигән әйбер бар, кайсысы юкмы бераз? Мин уйлыйм, мин оптимист, Алмаз әз генә пессимистрак. Ул инде теге бөтен нәрсәгә дә кагылмый, әмма ләкин мин күбрәк теге критический мышление диләр бит. Теге анализ белән кайбер сорауларга шулай карыйм. Так, булай булса булай, булай булса булай булырга мөмкин дип, шуңа күрә пессимист дип әйтмәс идем үземне. Үзеңне күбрәк сак тоту, саграк тоту, ниндидер ялгышлардан үзеңне арындыру дип әйтер идем. Кеше сүзенә колак салу ничек иҗатта? Тәнкыйтьне ничек күтәрәсез? Менә кайберләр бит инде әйтәләр, юк егетләр, ул әйтмәгез, сез аны бу җирдә булай әйтегез, бу җирә һәм шуның белән бер тәнкыйть күзлеге дә бар. Тәнкыйтьсезне карарга кирәк. Аны кем әйтә? Аны профессионал әйтәме, аны тәҗрибәле кеше әйтәме? Әллә инде аны гади кеше диванда утырып телевизор карап торган гади кеше әйтәме? Аны карарга кирәк. Әгәр дә ул теге зур шәхес әйтә икән, әлбәттә аңа колак саласың. Инде барысына да колак салырга тырышам. Менә мин үземнән әйтәм, барысына да колак салырга кирәк. Ул әмма ләкин кайберләре аның бик зур мөһим нәрсә дип уйларга кирәк түгел. Тәнкыйть ул бик яхшы әйбер. Без аны һәр вакытта көтеп алабыз. Менә әлеге булган концерттан соң безгә күп тәнкыйтьләр, ниләр булды? Ничек әйтәм, предложениялар булды, шылтыратулар булды телефонга. Шуларны колакка салдык, менә бу әйберен, бу җирен менә булай әйтергә. Һәм үзебез дә сорыйбыз, менә ничегрәк булды дип. Без тәнкыйтьне менә мин үземә килгәндә, әгәр дә ул тәнкыйть икән, мин аны һәр вакытта шын күңел белән кабул итәм. Менә мин гомеремдә дә шушы адымга бармас идем дигәне бармы? Кыска гына әйтәләсең берәр әйберне. Менә мин шуны эшләмәс идем. Юк, чөнки тормышта очраган һәрбер әйберләр ул инде сине барыбер тәҗрибәгә алып бара, яхшылыкка өйрәтә. Бар нәрсәсе дә дөрес бара, бар нәрсәсе дә Ходай кушканча бара. Әлбәттә шул. Фобия дибез. Нәрсәдәндер куркулар бар, нәрсәләрдер үзеңә аласың, ниләргәдер ышанулар бар, Айдар ничек уйлый? Мин биеклектән куркам. Но минем шундый ни куйдым, максат куйдым. Парашюттан сикергә, әле аны үтәп, менә быел үтәп булыр микән, юк микән? Менә шушы куркуны ничектер җиңәргә тырышырга шундый максат куйдым әле. Андый фобиялар, курку нәрсәләр юк инде, әмма ләкин үзең өстендә эшләү туктамаска тиеш. Һәр вакытта көн саен үзеңне
яңадан яхшырту өстендә эшләргә кирәктер дип уйлыйм. Киләчәгегезне алдан күрәсегез, беләсегез килер идеме? Юк. Уңышның сире киләчәктә куелган максатлар, планнар белән үзегезгә бик бөек максатлар куелып кына торган чаклардыр. Концертлардан соң хыяллар нинди, максатлар нинди, киләчәккә карап Юнусовлар атлап китеп барган юлдан ерактан күзәтеп каласы килә. Концертларыбыз белән яңа площадкаларга, географияны арттырырга, шулай ук Россия буйлап үзебезнең иҗатны күрсәтергә, яңа тамашачы белән танышырга максатлар шул. Әле алда бөтен нәрсә яңа җырлар язырга, яңа җырлар яза башладык аны Алмаз белән, чөнки программаны шулай ук икенче елга яңартырга кирәк, яңа идеялар булырга тиеш. Шул максатлар иң мөһиме исән саулык бергә матур итеп иҗаттырга. Әле яңа проектлар бар әле, ул проектларны ала бирсә күрсәтергә, ул проектлар файда китерергә насип булсын безнең халкыбызга, тамашачыларыбызга. Безгә бер үпкәләп кала торган тәңгәрлек калдырмыйк, авторлар белән дә эшлисез. Кыскача гына авторларыгызга, кемнәргә бигрәк тә рәхмәтлесез, берничә кәлимә сүз әйтми булмастыр. Әлбәттә. Без инде күбесенчә үзебезнең җырларны җырлыйбыз. Авторларга килгәндә, Наил абый Шәмәрдановның бер 2-3 җырын җырлыйбыз. Обязательно концертта ул инде булса игезәкләр җыры, туган көнең белән. Шулай ук сүзләр авторына килгәндә ул Зәйтүнә Галиева безнең шушы гомеребез булсын бәхетле сүзләрен иҗат итте. Безнең инде сүзләр өстендә күптән инде безнең белән бергә эшләп килә Руслан Сөләйманов. Тагын да безнең авторларга килгәндә Минтина Бишафиков белән бик күп җырлар иҗат иттек. Альбом язганда да ул инде үзенең шигырьләрен җибәреп кенә тора. Алла бирсә киләсе елларда да матур җырлар иҗат итәргә насип булсын. Шундый матур аралыкта бергә без һәм сез бүгенгесе халәттә бик матур бийеклектә. Алдыда сезне яңа үрләр көтсен дип әйтәсе килә. Шушы туплап килгән акылыгыз, матур тәҗрибәләрегезгә таянып, әле генә бик матур сүз әйтегез, географиясын киңәйтәсе килә. Ләкин инде туктатып та алыйм әле шул җирдә география киңәйтә дип социаль челтәрләрдә бер мәл карасам, булар әле бер барып кайттылар Казакъстанганнан, тагын бер барып кайттылар. Халык арасында азрак сүз таралды, әллә китеп баралармы Казакъстанга дип, шуңа үзебезнең җирлектәге горурлык егетләребез булып калсагыз иде дип әйтәсе килә. Киләчәккә тамашачыларга бүгенге көндә дә әйтеп калдырыр теләкләрегез. Иң беренче әйтәсе килә, сезгә зур рәхмәт, Зифа апа, чакырганыгыз өчен. Бик күңелле, бик рәхәт җылы тапшыру булды. Хөрмәтле тамашачыларыбызга һәм инде барлык безнең милләттәшләребезгә әйтәсе килә, бергә булыйк, үзебезнең менә җырларыбыз, моңнарыбыз аша күрешеп, бер дулкында исәнлектә, саулыкта яшик әле. Бүтін ауырлыкларны бергә җиңеп, сынмыйча, сыгылмыйча, бергә бердәм булырга кирәктер дип уйлыйм. Бүгенге көндә бигрәк тә бер-беребезнең кадерен белеп, Туганлык җепләрен үзмичә, әлбәттә, яңа матур тормышка юл куеп, бергә атларга, Алла бирсә, шундый үзебезнең милләтебезне, телебезне, динебезне, сәнгатебезне үстерергә насип булсын, бергәләшеп, киләсе тормышларда күрешеп торыйк, Алла бирсә. Менә шундый шәп егетләр белән, Алмаз Айдар Юнусовлар белән бүген күрештек туган тел дулкыннарында. Әйе, тукталышта булмау хәерле. Вакыт бирелгән, сезгә бирелгән вакыт сезнең кулда, безгә бирелгән вакыт безнең кулда. Көтеп утыру кайдадыр. Килер бәхет, килер уңыш, бу әлбәттә әлеге заманда бигрәк тә дөрес түгел. Вакытка үзенә мөмкинчелек бирергә кирәктер синең өстә эшләргә. Ә монда синең үҗәтлегең, тәҗрибә туплауларың, кичкенәдән алган тәрбияң, җыйнап килгән акылың, булмышың һәм әлбәттә туганнан булган сәләтең кирәк. Халкыбызның җыр сүзләрендә матур юллар бар. Шуларның берсе урманнарга кирсәң, сызгырып кирс, сайрамаган кышлар калмасын. Кай җирләрдә йөрсәң, матур йөрә, сокланмаган кеше калмасын. Кай җирләрдә йөрсәгез дә, кай җирләрдә булсагыз да, сез Башкортстаныбызның көзгесе, якты йөзе булып яшәгез. Атлагыз сәхнәләрдә
халык күңелендә гөрләгез. Күзгә күз карашып тапшыру ахырына якынлашты. Аны әзерләп алып баручы Зифа Нагаева киләсе күрешүләргә кадәр дип эндәшәм сезгә. Әгәр дә тапшыруларны киреп карыйсыгыз килә икән YouTube каналында, минем шәхси битемдә тиздән Юнусовлар Алмаз Айдар турында да тапшыру пәйда булачак. Очрашканга кадәр. Артыннан еллар үтсә дә, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңелегез калсын яшьлектә, гомер урталары җилсә дә, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетлегез булсын, бәхетлегез булсын, бәхетлегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Ресторанно-гостиничный комплекс «Версаль» – пространство для празднования важных событий. В комплексе 6 стильных банкетных залов для любого формата торжества, корпоративы, юбилеи, выпускные и роскошные свадьбы. Просторная ухоженная территория с роскошным ландшафтом, зоны для выездной регистрации и фуршета – все продумано для идеальной атмосферы вашего дня. А комфортабельная гостиница, изысканная кухня и высокий сервис делают праздник по-настоящему завершенным. Приглашаем вас увидеть все своими глазами и обсудить детали.